Боулунун Туганияк музейинде тынычтык байрагын тапшыруу тантанасы узды. Мунун үчүн биздин районга тынычтык байрагы халык ара комитети вакили Тамара Макаренко келди. Шора Бирлешкен Миллетлер уюшмасы Россияда 70 жыл халык ара программасы кысаларында уюштурулду. Толурак алдагы видеоязмада. Тынычлык байрагы халык ара комитетина узган гасырның 30-нчы елларында негиз салына. Ул рус рәссамы, философы, язучысы, җәмәгать эшлеклесе Николай Рерихның мәдәни идеяләрен бөтен дөнья буйлап тарата. Бу максаттан комитет әгъзалары илнең төрле шәһәрләрендә лекцияләр укый, китаплар нәшер итә, конференцияләр һәм мәдәни чаралар оештыра. Комитет әгъзалары төрле милләт һәм дин һөнәр кешеләре. Бауылга килгән тынычлык байрагы халык ара комитеты вәкиле 77 яшьлек Тамара Макаренко. Мәсәлән, Санкт-Петербургта, Ставропольдә һәм Якутияда санитар табиб булып эшләгән. Өлкән яшьтә булуына да карамастан, күп кенә шәһәрләргә барып, тынычлык байрагы, анда сурәтләнгән эшлек билгесе турында бәян иткән. Әлеге акциядә ул 5 елдан артык катнаша. Узган гасырның 30-нчы елларында Николай Рерих дөнья күләм җәмәгатьчелеккә мәдәни кыйммәтләрне саклауга юнәлтелгән уникаль халык ара хукукый документ белән мөрәҗәгать итә. Пакт Рерих исемен алган ул документны 1953 елда 21 дәүләт кабул итә. Аңа имза куелган, тынычлык байрагы күтәрелә. Тынычлык байрагының нигезе өчлек тамгасы, кешелекнең иң борынгы һәм киң таралган символы дип сөйләде ул. Әлеге тамга билгеле бер диннеке һәм аңа бер генә халык нигез салган дип беркем дә раслый алмый. Шуңа күрә тынычлык байрагына меңләгән еллык тарихлы шушы тамга сайлап алынган. Тамара Макаренко байрагны музей фондына тапшырды. Туган якны өйрәнүче Виталий Козлов, сәнгать мәктәбе укытучысы Анна Филимонова Тамара Макаренкога рәхмәт сүзләрен җиткерде. Елена Склярова дуслыкка багышланган шигырьләрен укыды. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Тынычлык байрагы халык ара комитеты Берләшкән Милләтләр оешмасы каршында эшләүче оешма. Аның әгъзалары бушка эшләүче ирекләр. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидение.